Шәкір, жеттік Қозанға, алдымызда бит Қозан. Обалы yollar, yürgen jirlerin kalan, yürgen jirler vermi tügen, tuğan üsteni kalan, yürgen jirler vermi tügen, tuğan üsteni kalan. Қалып тұтындық, ләкин мен енді оның үшін үкіммем, чөнки Түбән Сукай ауылы менің әтиемнің туған ауылы, һәм онда безнең Газизулла бабай белән әби яшәгәннәр. Газизулла бабайның 10 баласы, шуларның берсе безнең әтиебез. Газизулла бабай Бөек Ватан сугышына үзенең 5 улын озаткан. Аларның yılları yımğakta yorala, kaderini bilmesen yaşayan, uçları yumğaklı şuvala, yıllarının günlerinin severken, kirektir jintlik yap sonarga, yazlarının her akramalı dağım, kaderliydi bu fani dünyada, yıllarının günlerinin severken, kirektir jintlik yap sonarga, yazlarının her akramalı dağım, kaderliydi bu fani dünyada. Yüzsüzlük kıymetini yaşamadın, durmuşları joyğuna uzala, tutmasan kuldan karışığın, ömür jübüsüyle ortada, yıllarının günlerinin sevetin, kirektir jintlik yap sonarga, yazlarının her akramalı dağın, kaderligi bu fani dünyada. Alalmayayım gözümne aşıkmın, gözlerin sağışlı bulsa da, yineli giderge aşıkmayayım, aşıkmayayım giderge bu jirden, kılası emeller güvenli, ömrünün tatlı şırına, bari fikrimiz biderler, aşıkmayayım giderge bu jirden, kılası emeller güvenli, ömrünün tatlı şırına, bari fikrimiz biderler. И что характерно, где бы ни быть в республике, увидишь видных людей и сразу скажешь, он Сознакаева, вот он и есть Сознакаева. Поэтому счастья вам, здоровья и удачи. Извините, вот еще можно, я хочу немножко юмора, не грубо сказать. Недавно мне позвонила одна молодая поэтесса и спросила, это правда ли, что в Марсировые 75 лет? Это реальный факт. Вот. Я ответил, нет. Да, он отмечает свой юбилей 75 лет. Она говорит, не может быть, ему 60 лет. Я говорю, милашка, слушай, у меня, говорю, жена моложе его в 2 раза. Такая молодая красотка. Неужели он с ней может постареть? Саша, ты уже начал немножко прибирать на 16 лет только. Он завидует. Вы знаете, честное слово, вот то, что было сказано здесь о этой книге, здесь действительно история. Вот если отвлечься, вот этот человек, Ягафаров, который возглавлял Урманаева, вот представьте себе, 14 тысяч овец было там. 14 тысяч. В районе было 78 тысяч. А сейчас вот труды какие были. И то, что сын попросил
перевести с татарского на русский язык эту книгу, это уважение действительно не только к татарам, но и ко всем национальностям. И здесь вот, когда сын завершал описание, пишет: а для нас книга станет настольной, в ней мы будем черпать мудрые советы, находить ответы на сложные вопросы. Она будет нам верным советчиком, надежным помощником и опорой в жизни. Вот такие слова. Поэтому молодец, молодцы, дети и все остальное. Спасибо, Алексей, спасибо, Александр Леонидович. Ну, келешекте бірге иҗат итәргә насип булсын. Мин рәхмәтле менә бүгенге алып баручыларга һәм Светлана, шигали акылымында Светлана алып барабыз да безнең бер яшен ханым да бара менә шушы безнең кадрларны төзегән Лейсан Светлана. Светлана безнең энциклопедиядә 3500 кеше кергән, әме 3500 кеше шәхесе безнең. Шуны бөтенесен системага салып чыкты Светлана. Бүгенге көндә ул методист булып эшли инде. Шулай итеп, монда һәрберегезне мактап китәр идем. Ләкин инде вакыттар мәҗлестә әле әгерҗедән килгән менә безнең Альбина ханым да культурный антрополог. Я не знаю, правда, что такое. Скажи, Деш. Туган көнең белән Менә сиңа рәхмәт. Мин русча сөйлим, татарча рәхмәт. кичәдәге уңышлар, сәламәтлек, зур гомер телим. Менә җиткән. Сегодня день рождения моего одноклассника, Сабакташ Марселя. Сегодня его творческий вечер. Замечательный вечер. Марсель у нас был любим в школе, любим в классе. Он был художник, он красиво рисовал. И еще он хорошо рассказывал. Вы когда-нибудь слышали, чтобы он говорил громко? Никогда. Он всегда добивался своей цели спокойным голосом. И пляпкана, экренгагана, узенеке барбак житкара. Мы с ним прошли и экспедиции, и еще с завидным постоянством мы, одноклассники, встречаемся. А у нас выпуск был одним из сильнейших. У нас выросли ребята, девушки, крупных руководителей не только города Татарстана, но и России. И вот один из них здесь, Марсель Мухаммедшинович Гарипов. Я с большой гордостью называю это имя. Ну, доброго вам здоровья, вашей семье, замечательной семье. Мы не просто одноклассники, но мы еще семейные друзья. Мы ездили к моей дочери, когда она училась. Ну, там нужно было где-то поночевать в Казани. Приезжали, ездили еще куда-то на моей машине вместе. Ой, много ездили. Ульяновский дальше еще. Дальше еще, да. История одной деревни. И дальше будем ездить. Доброго здоровья. Поздравления
и от моей дочери Гузель. Хотелось много сказать, что-то теряется. Это вам. А эти цветы женщине, жене, супруге, красивой женщине, музе Марселя, хранительнице очага и берегине семьи, Люзе Римовне. Спасибо вам всем за праздник татарского языка. Дорогие соотечественники, Назира, я тебя хочу использовать как свидетель в 6 классе. Назира, помнишь, как ты эту лягушку я рисовал? Помнишь, да? Учительница наша сохранила эту лягушку. Похожа она на лягушку? Матвеева Ирина Васильевна. Вот Матвеевна Ирина Васильевна. Покойная уже, да? Да. Покойная. Ну вот память нас хранит. Ну это тоже похоже, да, чуть-чуть? Ну для 6 класса сойдет. Они потом, ведь, знаете, вот передались, так сказать, в эти книги потом, вот эта красота Союз Канунда, Кукабитена. Кукаме. Кукинде тегени қодырып кетеді. Сол рахмет Назира туғаным деймін, чөнки шыннан да Мишар қатыны болса да, менің туғаным бөбек, чөнки экспедиция ол Хансүйер қызы. Хансүйерді анда коренной мишарка. Коренная мишарка такая, знаете? Помню. Спасибо, дорогая, спасибо. Абдулла Тукай белән бергә туган. Тукайның бер шигыре бар, Шаян шигыре. Тормыш булгач кирәк, шөмеш белән иләктә дигән. Менә Марсел абый ул безнең үз өй белән яши, шулай бит. Тормыш булгач кирәк, Марсел абый сыбыр кирә тырма да, көрәк тә дип өстисе килә Тукай сүзләренә. Шуңа күрә син ни оригинал ни иттереп чыгыгыз диде, оригинал ни иттереп чыгыгыз дидең дә, менә без уйладык та, шушылай чыгарга яздык. Инде ул физик хезмәт кешене яшәртә, тагын да шулай бит инде баш миеннәгрәк эшләтә. Шуңа күрә сиңа эшли, иҗат итәргә насип булсын. Марсел абый инде ул безнең Гөлстанда, менә безнең Илдус абый, мәрхүм инде ул җәннәттә булсын. Безнең атабыз Марсел абый белән хәзер инде Марсел абый үзе генә калды. Менә шулай безнең Гөлстанчыларны берләштереп, шулай итеп безне селкеткәләп, шунда иҗат кичәләре оештыргалап, очрашуларга дәшеп, менә шулай итеп матур гына бергә иҗат итеп яшибез. Марсел абый сиңа шуннан да әле 75 яшьне берлек түгел. Тагын да иҗат итеп, сәламәт булып, Люза белән бергә матур яшәргә язсын. Җәмәгать Резида белән без мәндә алын ул мин инде теге акылдан өйрәтеп бирим. Ул тырышып шалт иттереп нәрсә әйтмешли. Мәндә авылның тарихын җырып чыкты, менә шундый ханымнар булган ничек китаплар иҗат итсәң бергә шулай итеп. Рәхмәт. Менә хәзер сиңа китап бирәм. Нәсимә әле безнең яңа гына чыккан китапның авторларының берсе һәм инде аңа да зур рәхмәтләр белән микрофон тапшырдык. Резида, китапны алып китинде. Шулай бер тынычлап кына өйдә ята идем, бер заман Марсел абый шалтырата. Моны куеп торып акламы? Нәрсә эшләп ятасың ди? Мин әйтәм, эшләмичә генә ятам әле дим инде. Менә шигырь яза ди. Юк, мен әйтәм, мин шигырь заказ буенча язмыйм, мин мәхәббәт шигырьләре генә язам дим була. Тәкитеге шигырьне яздырды. Аннан соң мәкалә яздырды. Аннан соң шуннан китте инде. Марсел абый, менә мине уятуың өчен сиңа бик зур рәхмәт. Алайса без бит инде тумас булып, борын партаябыз да куябыз, менә пенсия чыккачтан бигрәк тә бөтенләй бетәбез инде. Менә Марсел абыйга дан сорасаң, нәрсә ылгаю турында сөйләшеп китсәң ялгыш кына. Син нәрсә сөйлисең, минем ул турда уйларга вакытым юк ди. Менә Марсел абыйдан үрнәк алырга кирәк. Аның менә китаплары да шош кыймак кебек чыгып кына тора. Ул менә 70 яшендә йортта бетереп кирде бит инде.
Менә Марсель абый, рәхмәт сиңа. Алга таба да сиңа исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаиләңдә иминлек. Алга таба да безне шулай төрткәләп тор инде, яме. Рәхмәт, Әсма ханым. Бу китапта шигъри аның искиткеч баргызы да китап була, шуңа укырсыз яме аның шигърен. Марсель абыйны инде мин ишетеп белсәм дә, аның белән ныклап танышуым шушы Гөлстан иҗат берләшмәсенә килгәчтән булды. Мин дөресен әйткәндә куркалар иманнан башта. Шушы хәтле олы шәхес ничектер белән кавышыйлар идем. Аннан арасында инде ныклап аралаша башлагачтан аның шул хәтле гади кеше икәнен күреп, шул хәтле менә якын иткәнен күреп, шуңа мин инде аннан арасында инде бик рәхмәтләр әйтәсем килә. Менә дөрес әйттеләр, ул безне төрткәләп кенә тора. Менә әз генә эшләмәй башласаң да, менә син шуны яза әле, менә шулай әйт әле, менә тегендә газетада чыккан, тагын тегелә эшләре, моны эшләр дип тора. Аннан инде ул безнең әтиебез кебек шул хәтле якын итеп, иң яхшы киңәшләрен бирә. Бик зур рәхмәтле мин сиңа, Марсель абый, менә шушындый кеше булуыңа, шушы хәтле зур тарихи эшләр эшләгәнсең. Менә әз генә тарихка бармакны тыгып карадым. Шушы Ознакай китабын чыгаруга Назиф Нилович миңа җайлы гына менә үзе турында информация җыеп тарих язар диде. Аллам сакласын. Ул тарихка кереп киткән кешегә аннан да авыр хезмәт юк икән. Ул хикәяне дә алдашырга була дирәк, шигырьне дә язарга була, но тарих бит ул шундый бер анда алдаша алмыйсың. Анда һәрбер хәреф, һәрбер саның дөрес булырга тиеш. Шуңа күрә менә бөтен халык алдында чынлап та баш иеп рәхмәт әйтерлек Ознакай халкы шушы Ознакайның данын күтәргән өчен. Һәм менә буыннардан буыннарга кала торган менә күпме хезмәт бит инде. Аннарысын әле Марсель абыйның бик әйбәт ягын күрдем мин. Ул үзе өчен генә түгел, семья өчен бик ник кеше икән инде. Менә мин бит улай кеше түбәт әйләнмәй идем, дигән бит инде мин. Ул иң беренче туктале ди, семьям хатынга ди бер түбәт әйтеп подарит итте. Шуңа күрә Бәлки динем бит инде, бәлки. Халида исеме миңа нигә бик якын, чөнки минем менә үзенең әнисе монда килмәде инде, аңа 83 белән бара Халида исеме. Шуңа мин Халиданы нишләптер якын әйтәм, һәм инде сиңа шушы китап. Ул безнең авыл Советы кешесе. Шуңа без бер колхоздан, шулай бит инде әйме? Бергә эшләргә Бер туры килә. колхоздан. Сәрвәр инде безнең Сукаеш кызы. Алла бирсә инде менә Марсель абый ярдәм итсә, менә үзенең тарихында ничек тә бәлки тормалап чыгарбыз әле әз генә булса да шунда. Алла бирсә инде. Яртылаш юмор белән язасың инде аны тоже. Сезгә хәерле гомерләр, барлыгы. Театрга пьеса биргән кеше дә менә безнең Халида инде. Карап кына булмады спектакльләр мәттә. Куанып, шатланып, озын-озак яшәргә язсын сезгә, барлы булырга язсын, төзегән тормышыгызның әҗрен күреп, куанычын күреп яшәргә язсын. Амин. Марсель абый, мин авылдашым инде. Без икебез дә зур Сукаеш авылыннан туганбыз. Ул шиттә яшсә дә, аны туган топрак күрәсең, үзебезнең якка тартып кайтарганны көтәм. Марсель абый, сине бүгенге иҗат бәйрәмең белән, юбилең белән тәбрик итәм. Сезгә иптәшегез белән исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Кызыгызның уңышларын күреп сезгә озак еллар яшәргә насыйп булсын. Туар таңнарыгыз аяз булсын, көннәрегез якты булсын. Яңадан яңа китапларыгыз, яңадан яңа әсәрләрегез дөньяга туып кына торсын. Һәм сез тагын бер нәрсәне әйтмәкче икән, онытканмын. Мин үземә генә шигырьләр яза идем. Марсель абый мине эзләп табып, халык арасына чыгарды, халыкка танытты. Шуңа күрә Марсель абыйга бик зур рәхмәтле. Һәм үземнең шигыремне итәм. Безне илдә белсеннәр. Якташым Марсель Гариповка. Аргамактай алга чаба. Илнең ир егетләре, уңганнары, булганнары Марсель абый кебекләре. Кайтып йөри туган якка, яшьлек җилләрен җигеп, хаклык орлыгын үстерә, ташлы тарихны игеп. Булган да син, тырыш та син, илең халкың алдында, милләтне яшәтүче дә җиде буын каршында. Каләмең төшми кулыңнан, гел үткерләп торасың, буыннардан буыннарга барсын рухи мирасың. Марсель абый, балка әле, безне илдә белсеннәр, менә нинди икән бит ул Сукаешлар дисеннәр. Гыйлем чишмәң саякмасын,
Юыртсын илһам атаң, яші дә, іші дә данлый, сендәй ир егет затым. Рәхмәт сәлуә. Авылдашым, рәхмәт. Марсель абый, мин дә инде шушында әйтелгән бөтен изге теләкләргә кушылып, сезгә бәләкәй генә күчтәнәчне тапшырам әле үзебезнең гаилә исеменнән. Әни инде монда аягы өшеп йөрмәсен дип башмакка җибәргән иде сезгә. Һәм инде үземнең шигыремне дә укып китим әле. Кышкы салкыннарда аягыгызны җылытсын шушы башмак. Монда җылылары бик бәйләнгән. Тарихчы, язучы Марсель Гариповка. Бер җылы сүз, якты караш белән мөмкин икән җанны эретергә, сүнгән өметләрне тергезергә, авырганда хәтта терелтергә. Горур булып бүген башкаемны, сез күрсәткән туры юлдан барам. Иңнәремдә өчәр канат тоеп, иҗат уты белән дөрдим, янам. Иҗатыма биргән бәягезне тырышырмын аклап яшәргә. Сездәй мехрибанлы олуг затлар, бик зур терәк бездәй яшьләргә. Мөҗәй рухын, данлы мирасларны тергезүче олпат кешесез, шәхесләрнең нигезләрен барлап, бик зур игелекле эшләр эшлисез. Тукай Зәйтүнәнең мәхәббәтен тарихларга язып куйдыгыз. Милләт өчен диеп, янып киеп, үрнәк гомер юлы уздыгыз. Куеп куйган язучы ул диеп, Туфан ага сезгә бәя биргән. Альберт ага Хәсән куәт өстәп, зур үрләргә таба әйдәкләгән. Илдар Юзей тәкъдимнәмә язган. Сезнең иҗат җимешләрен күреп, шул тарихны бүген белән бәйләп, яшисез бит гөлләр итеп үреп. Зур хезмәткә лаек хезмәтегез, зур хөрмәткә лаек хезмәтегез, үрнәк кылган һәрбер эшегез. Тарихчы да, остаз, язучы да һәм кадерле безнең кешебез. Бик Рәхмәт сезгә. Шундый бәя биргәнсез эшләмәсенең җәмәгать. Шулай бит. Рәхмәт сезгә. Минем воспитатель булды. Садикка йөртте мине шонага, бәләкәй шонага утыртып. Аны хәтерлим әле мин. Аннан 15 яшьтә мин мәктәптә укыган чагында 4 тапкыр студенческий строительный отрядларга барды. Мин 4 сезон стройотрядларда эшләп кайтып, студентлардан күп һөнәр алдым. Строитель булдым, почти можно сказать. Ул специалистлар миңа алдагы көннәрдә кирәк булды. Марсель абый үзе строитель булгач, мине дә строитель итәргә. Минем әби шулда тора торган. Марсель абыйга менә мондый китап җибәрде. 88 яшьлек. 90 тула быел. Марсель кода, сине туган көнең белән котлап, Коръән тәфсире бүләк итәм. Бу тәфсирнең авторы Яхшыбай авылына чакырып китергән мөгаллим Хәмиди. Ул Сорайлы җирлегендә мәдрәсәдә укыткан һәм шушы тәфсирне язган. Яра Марсель абый, зур рәхмәт, менә әле килгәндә дә бер кешене утыртып алып килгән идем, кая барасыз дип. Мен минем абзый анда туган көне юбилейга барам ди. Кимсең ул ди? Мен Гарипов Марсель. Мин аны беләм. Безнең Азнакайда бик күренекле кеше ул диде. Рәхмәт. Мактамай дем. Бик мактап бетерәләр аты. Сиңа китап, ул минем бөтен китапларны аның өендә бар һәм укып бара. Чөнки Розапаның нравится. Слово предоставляется Марату Марсовичу, который вот на меня похож, да, немножко. Да, так. Он из Москвы работал в компании Рустама Тарико, сейчас уже свое предприятие имеет. Один дизайнер вошел в 100 лучших дизайнеров России. И у него даже и книга печатная есть. Так что вот через моего брата передалось ему, так сказать, и... По наследству. По наследству, да. Слово ему. И сам здравствуйте, я по-русски скажу. Мы с дядей Марселем знакомы уже порядка 50 лет, наверное, да? Друг друга знаем. Вот. Как кто-то сказал, что ему 57, кто-то 60. Мы с женой вообще запутались, сколько ему. Вот, пока не заглянули в документы.
талантливый человек, он талантлив во всем. Да, он и эколог, он и архитектор, он и реставратор, он и писатель, и журналист и так далее. Поэтому спасибо, что собирает и историю района, историю людей, и наш семейный тоже архив. Он... Вы сейчас смотрите кадры, которые я снимал на кинокамеру. Здесь моей дочери, супруга и моя мать. Здесь, наверное, заметили, да, Фатима Булатова. Это восстановил мой племянник. Очень ценные кадры привез он. Спасибо ему. Да, собирает и наш архив. Если какие-то непонятки у нас возникают, мы звоним ему, дядя Марсель, а это кто, а это когда, в каком году родился. То есть большое спасибо. Классно, что глаз горит, классно, что много идей, классно, что столько много книг, трудов. И что характерно, где бы ни быть в республике, увидишь видных людей и сразу скажешь, он со Знакаева, вот он и есть со Знакаева. Поэтому счастья вам, здоровья и удачи. Видите, вот еще можно, я хочу немножко юмора, нервно сказать. Недавно мне позвонила одна молодая поэтесса и спросила, это правда ли, что в Марсировые 75 лет? Это реальный факт. Вот. Я ответил, нет. Да, он отмечает свой юбилей 75 лет. Она говорит, не может быть, ему 60 лет. Я говорю, милашка, слушай, у меня, говорю, жена моложе его в 2 раза. Такая молодая красотка. Неужели он с ней может постареть? Саша, ты уже сам начал немножко прибирать на 16 лет только. Он завидует. Вы знаете, честное слово, вот то, что было сказано здесь о этой книге, здесь действительно история. Вот если отвлечься, вот этот человек, Ягафаров, который возглавлял Урманаева, вот представьте себе, 14 тысяч овец было там. 14 тысяч. В районе было 78 тысяч. А сейчас вот труды какие были. И то, что сын попросил перевести с татарского на русский язык эту книгу, это уважение действительно не только к татарам, но и ко всем национальностям. И здесь вот, когда сын завершал описание, пишет, а для нас книга станет настольной, в ней мы будем черпать мудрые советы, находить ответы на сложные вопросы. Она будет нам верным советчиком, надежным помощником и опорой в жизни. Вот такие слова. Поэтому молодец, молодцы, дети и все остальное. Спасибо, Алексей, спасибо, Александр Леонидович. Bir zaman bir şekil jittik Kazan'a, aldığımızda bir kazan. Aman yollar, yürgen jirlerim kalan, yürgen jirler beni bugün tuğan üstten bir kalan. Yürgen jirler beni bugün tuğan üstten bir kalan. Қалып тұтындық, ләкин мен енді оның үшін үкіммем. Чөнки Түбән Сукайыш ауылы менің әтиемнің туған ауылы, һәм онда безнең Газизулла бабай белән әби яшәгәннәр. Газизулла бабайның 10 баласы, шуларның берсе безнең әтиебез. Газизулла бабай Бөек Ватан сугышына үзенең 5 улын озаткан. Аларның Судайдан бирелгән гомернең yılları yımgakta yorala. Kaderini bilmesen yaşayan uçları yımgaklı çuvala. Yıllarının günlerinin sebeti
жойғына узала, тұтмасаң қолдан ағарышығын, өмір жібісілі ортада. Yıllarla günlerden sevdin, Kirettir jintüklüp sanarga, Yazlarının her atkan oltanın, Kaderligi bu fani dünyada. Alalmayım gözümne aşıkmın, Gözlerin sağışlı bulsa da, Yineli giderge aşıkmayım, Aşıkmayım giderge bu jirden, Kılası emeller gübelli, Ömrünün tatlı şırına, Bari fikrebiz bidelli, Aşıkmayım giderge bu jirden, Kılası emeller gübelli, Ömrünün tatlı şırına, Bari fikrebiz bidelli. И что характерно, где бы ни быть в республике, увидишь видных людей и сразу скажешь, он Сознакаева, вот он и есть Сознакаева. Поэтому счастья вам, здоровья и удачи. Видите, вот еще можно, я хочу немножко юмора, не грубо сказать. Недавно мне позвонила одна молодая поэтесса и спросила, это правда ли, что Марсель Рабы 75 лет? Это реальный факт. Вот. Я ответил, нет. Да, он отмечает свой юбилей 75 лет. Она говорит, не может быть, ему 60 лет. Я говорю, милашка, слушай, у меня, говорю, жена моложе его в 2 раза. Такая молодая красотка. Неужели он с ней может постареть? Саша, ты уже сам начал немножко прибирать на 16 лет только. Он завидует. Вы знаете, честное слово, вот то, что было сказано здесь о этой книге, здесь действительно история. Вот если отвлечься, вот этот человек, Ягафаров, который возглавлял Урманаева, вот представьте себе, 14 тысяч овец было там. 14 тысяч. В районе было 78 тысяч. А сейчас вот труды какие были. И то, что сын попросил перевести с татарского на русский язык эту книгу, это уважение действительно не только к татарам, но и ко всем национальностям. И здесь вот, когда сын завершал описание, пишет, а для нас книга станет настольной, в ней мы будем черпать мудрые советы, находить ответы на сложные вопросы. Она будет нам верным советчиком, надежным помощником и опорой в жизни. Вот такие слова. Поэтому молодец, молодцы, дети и все остальное. Спасибо, Алексей, спасибо, Александр Леонидович. Келешекте бірге ижат етерге насип болсын. Мен рәхмәтле менә бүгенге алып баручыларга һәм Светлана, шигырь акылымында Светлана алып барабыз да безнең бер яшен ханым да бар менә шушы безнең кадрларны төзегән Ләйсән Светлана безнең
энциклопедияда 3500 кеше кірген, 3500 кеше шақырсы біздің. Шоны бүтінісін системаға салап шықты Светлана бүгінгі күнде ол методист болып ішлейінді. Шылай тұрып, мұнда әрбір кезін мақтап кетерейін, ләкин енді вақыттар мәжілісте әлі әгіршіден келген мына біздің Альбина ханымда культурный антрополог. Я не знаю, правда, что такое. Скажи, Дэш. Туған күнің білән, Мен сиңа Мен орысчасы или татарча, рахмет. кешедің тынышлық, сәлемәтлік, зор ғұмыр тілеймін. Мен жеттім. Сегодня день рождения моего одноклассника, Сабакташ Марселя. Сегодня его творческий вечер. Замечательный вечер. Марсель у нас был любим в школе, любим в классе. Он был художник, он красиво рисовал. И еще он хорошо рассказывал. Вы когда-нибудь слышали, чтобы он говорил громко? Никогда. Он всегда добивался своей цели спокойным голосом. И пляпкана, экрынгагана, узенекана, барбак житкара. Мы с ним прошли и экспедиции, и еще с завидным постоянством мы, одноклассники, встречаемся. А у нас выпуск был одним из сильнейших. У нас выросли ребята, девушки, крупных руководителей не только города Татарстана, но и России. И вот один из них здесь, Марсель Мухаммедшинович Гарипов. Я с большой гордостью называю это имя. Ну, доброго вам здоровья, вашей семье, замечательной семье. Мы не просто одноклассники, но мы еще семейные друзья. Мы ездили к моей дочери, когда она училась. Ну, там нужно было где-то поночевать в Казани. Приезжали, ездили еще куда-то на моей машине вместе. Ой, много ездили. Ульяновский дальше еще. Дальше еще, да. И дальше будем ездить. Доброго здоровья. Поздравления и от моей дочери Гузель. Хотелось много сказать, что-то теряется. Это вам, Марсель Михайлович. А эти цветы женщине, жене, супруге, красивой женщине, музе Марселя, хранительнице очага и берегине семьи, Люзе Римовне. Спасибо вам всем за праздник татарского языка. Дорогие соотечественники, Назира, я тебя хочу использовать как свидетель в 6 классе. Назира, помнишь, как ты эту лягушку я рисовал? Помнишь, да? Учительница наша сохранила эту лягушку. Похожа на лягушку? Матвеева Ирина Васильевна. Вот Матвеевна Ирина Васильевна. Покойная уже, да? Да. Покойная. Ну вот память нас хранит. Ну это тоже похоже, да, чуть-чуть? Ну для 6 класса сойдет. Они потом, ведь, знаете, вот передались, так сказать, в эти книги потом, вот эта красота Союз Канунда, Кукабитена. Кукаме. Кукинде тегени, Одр Питеви, яда. Шул, Рахмат Назира туғаным деймін, чүнки шыннан да Мишар хатыны болса да, менің туғаным бөбек, чүнки экспедиция, ол Хансүйер қызы. Хансүйерді анда коренной мишарка. Коренная мишарка такая, знаете? Вспомнил. Спасибо, дорогая, спасибо. Абдулла Тукай белән бергә туган. Тукайның бер шигыре бар, Шаян шигыре. Тормыш булгач кирәк, чүмеш белән иләктә дигән.
Менә Марсель абый ул безнең үз өй белән яши, шулай бит. Тормыш булгач кирәк, Марсель абый сыбыр керә, тырма да, көрәк тә дип өстисе килә Тукай сүзләренә. Әйе. Шуңа күрә син ни оригинал ни иттереп чыгыгыз диде, оригинал ни иттереп чыгыгыз дидең дә, менә без уйладык та, шушылай чыгарга яздык. Инде ул физик хезмәт кешене яшәртә, тагын да шулай бит инде баш миен ныграк эшләтә. Шуңа күрә сиңа эшли, иҗат итәргә насип булсын. Марсель абый инде ул безнең Гөлстанда менә безнең Илдус абый мәрхүм инде ул җәннәттә булсын. Безнең атабыз Марсель абый белән хәзер инде Марсель абый үзе генә калды. Менә шулай безнең Гөлстанчыларны берләштереп, шулай итеп безне селкеткәләп, шунда иҗат кичәләре оештыргалап, очрашуларга дәшеп, менә шулай итеп матур гына бергә иҗат итеп яшибез. Марсель абый сиңа шуннан да әле 75 яшьне берлек түгел. Тагын да иҗат итеп, сәламәт булып, Лүзә белән бергә матур яшәргә язсын. Җәмәгать Резида белән без мәндә авылын ул мин инде теге аңа акылдан өйрәтеп бирим. Ул тырышып, шалт иттереп Нәсим әйтмешли, мәндә авылның тарихын җырып чыкты. Менә шундый ханымнар булган ничек китаплар иҗат итсәң бергә шулай итеп. Рәхмәт. Менә хәзер сиңа китап бирәм. Нәсимә әле безнең яңа гына чыккан китапның авторларының берсе һәм инде аңа да зур рәхмәтләр белән микрофон тапшырдык. Резида, китапны алып китинде. Шулай бер тынычлап кына өйдә ята идем, бер заман Марсель абый шалтырата. Аны куеп торып акламы? Нәрсә эшләп ятасың дип мин әйтәм. Мин әйтәм, эшләмичә генә ятам әле дим инде. Менә шигырь яза ди. Юк, мен әйтәм, мин шигырь заказ буенча язмыйм, мен әйтәм, мин мәхәббәт шигырьләре генә язам дим була. Тәки теге шигырьне яздырды. Аннан соң мәкалә яздырды. Аннан соң шуннан китте инде. Марсель абый, менә мине уятуың өчен сиңа бик зур рәхмәт. Алайса без бит инде тумас булып борын партаябыз да куябыз, менә пенсияга чыккачтан бигрәк тә бөтенләй бетәбез инде. Менә Марсель абыйга дан сорасаң, нәрсә ылгаю турында сөйләшеп китсәң ялгыш кына. Син нәрсә сөйлисең, минем ул турда уйларга вакытым юк ди. Менә Марсель абыйдан үрнәк алырга кирәк. Аның менә китаплары да шош куймак кебек чыгып кына тора. Ул менә 70 яшендә йортта бетереп кирде бит инде. Менә Марсель абый, рәхмәт сиңа, алга таба да сиңа исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаиләңдә иминлек, алга таба да безне шулай төрткәләп тор инде, яме. Рәхмәт, Нәсимә ханым. Бу китапта шигырь аның искиткеч барыгыз да китаплар, шуңа укырсыз яме аның шигырен. Марсель абыйны инде мин ишетеп белсәм дә, аның белән ныклап танышуым шушы Гөлстан иҗат берләшмәсенә килгәчтән булды. Мин дөресен әйткәндә куркалар иманнан башта. Шушы хәтле олы шәхес ничектер белән кавышыйлар идем. Аның арасында инде ныклап аралаша башлагачтан аның шул хәтле гади кеше икәнен күреп, шул хәтле менә якын иткәнен күреп, шуңа мин инде аның арасында инде бик рәхмәтләр итәсем килә. Менә дөрес әйттеләр, ул безне төрткәләп кенә тора. Менә әз генә эшләмәй башласаң да, менә син шуны яза әле, менә шулай ит әле, менә тегендә газетада чыккан, тагын тегелә эшләле, моны эшләле дип тора. Аннан инде ул безнең әтиебез кебек шул хәтле якын итеп, иң яхшы киңәшләрен бирә. Бик зур рәхмәтле мин сиңа, Марсель абый, менә шушындый кеше булуыңа, шушы хәтле зур тарихи эшләр эшләгәнсең. Менә әз генә тарихка бармакны тыгып карадым. Шушы Ознакай китабын чыгаруга Назиф Нилович миңа җайлы гына менә үз турында информация җыеп тарих яза диде. Аллам сакласын. Ул тарихка кирип киткән кешегә аннан да авыр хезмәт юк икән. Ул хикәяне дә алдашырга була кирәк. Шигырьне дә язарга була. Но тарих бит ул шундый бер анда алдаша алмыйсың. Анда һәрбер хәреф, һәрбер саның дөрес булырга тиеш. Шуңа күрә менә бөтен халык алдында чынлап та баш иеп рәхмәт әйтерлек Ознакай халкы шушы Ознакайның данын күтәргән өчен һәм менә буыннардан буыннарга кала торган менә күпме хезмәт бит инде. Аннарысын әле Марсель абыйның бик әйбәт ягын күрдем мин. Ул үзе өчен генә түгел, семья өчен бик ник кеше икән инде. Менә мин бит инде кеше түбәтәйләр мәйдан тегән бит инде мин
Ул иң беренче туктале ди, син минем хатынга ди бер түбәгә итеп балар итте. Шуңа күрә Belki dedim betinde, belki. Halide ismim bana lige bek yakın çünkü benim Münevveze'nin en iyisi. Bundakiler Medine'de 83 bile bara Halide isimli. Şu an ben Halide'nin işlettir yakın ettim. Hemen de sana şu kitap. O bizden Oğuz'a öğüttü kişisi. Şu an biz bir kalkozdan. Şulay betinde mi? Bir gençlerge bir kalkozdan. Server indi bizden Sokayış kızı. Allah bir sayın demine Marcelo bir yerde mitse, bana özden tarihinde nişikte belki tırmalap çıkarıp zari ezgin alırsa da şunda Allah bir sayın binde. Yartılaş yumur bile yazasın yandan emtorla. Sizge hayırlı ömürler, bargılı. Tiyatrga piyesi bilgen kişi de bana bizden Halide'yin. Qarab qara olmadı spektakl almatte. Kuanıp şatlanıp uzun uzak yaşarga yazsın sizge, bargılı balarga yazsın, düzgün turmuşunuzun ecrini görüp, kuanışın görüp yaşarga yazsın. Amin. Ауылдашым едім. Біз ikimiz de Зұрсұқайыш ауылынан туғанбыз. Ол шитте ерсе де, оны туған топырақ күресің, өзі бетіне яққа қорқып қайтарғанда кетілем. Марсила, сені бүгінгі ижат бәйрәмің білен, юбилейң білен тәбірік етем. Сізге иптәшігіз білен сәнлік саулық, сәлемәтлік тілейм. Қазағының уңышларын көріп сізге ұзақ елдар яшәргә насип болсын. Туар таңдарығыз аяз болсын, күннәрігіз яқты болсын. Яңадан яңа китапларығыз, яңадан яңа әсәрләрігіз дүниеға туып қына тұрсын. Һәм тағын бір нәрсені айтмыш кетемін, ұнтқамын. Мен өзіме генә шигырьләр язайдым. Марсел абый мені izlәп табып, халык арасына чыгарды, халыкка танытты. Шуңа күрә Марсел абыйга бик зур рәхмәт дилим. Һәм үземнең шигыремне Безне илдә белсеннәр. Якташым Марсел Гариповка. Арга мактай, алга чаба. Илнең ир егетләре, уңганнары, булганнары Марсел абый кебекләре. Кайтып йөри туган якка, яшьлек җилләрен җигеп, хаклык ырлыгын үстерә, ташлы тарихны игеп. Булган да син, тырыш да син, илең халкың алдында, милләтне яшәтүче дә җиде буын каршында. Каләмең төшми кулыңнан, гел үткерләп торасың, буыннардан буыннарга барсын рухи мирасың. Марсел абый, балка әле, безне илдә белсеннәр, менә нинди икән бит ул сукайышлар дисеннәр. Гыйлем чишмәң саякмасын, юыртсын илһам атың, яше дә, эше дә данлый, синдәй ир егет затың. Рәхмәт Сәрвәр, авылдашым, рәхмәт. Марсел абый, мен дә инде шушында әйтелгән бөтен изге теләкләргә кушылып, сезгә бәләкәй генә күчтәнәчне тапшырам үзебезнең гаилә исеменнән. Әни инде монда аягы ушып йөрмәсен дип башмакка җибәргән иде сезгә. Һәм инде үземнең шигыремне дә укып китим әле. Кышкы салкыннарда аягыгызны җылытсын шушы башмак. Менә җылылары биреп бәйләнгән. Тарихчы, язучы Марсель Гариповка. Бер җылы сүз, якты караш белән мөмкин икән җанны эретергә, сүнгән өметләрне тергезергә, авырганда хәтта терелтергә. Горур булып бүген башкаемны сез күрсәткән туры юлдан барам. Иңнәремдә өчәр канат тоеп, иҗат уты белән дөргим, янам. Иҗатыма биргән бәягезне тырышырмын аклап яшәргә. Сездәй мехрибанлы олуг затлар, бик зур терәк бездәй яшьләргә. Мөҗәй рухын, данлы мирасларны тергезүче олпат кешесез, шәхесләрнең нигезләрен барлап, бик зур игелекле эшләр эшлисез. Тукай Зәйтүнәнең мәхәббәтен тарихларга язып куйдыгыз. Милләт өчен диеп, янып киеп, үрнәк гомер юлы уздыгыз. Куеп куйган язучы ул диеп, Туфан ага сезгә бәя биргән. Альберт ага Хәсән куәт өстәп, зур үрләргә таба әйдәкләгән. Илдар Юзей тәкъдимнәмә язган. Сезнең иҗат җимешләрен күреп, шул тарихны бүген белән бәйләп, яшисез бит
гүлләр итеп үреп. Зур хезмәткә лаек хезмәтегез, зур хөрмәткә лаек хезмәтегез, үрнәк кылган һәрбер эшегез. Тарихчы да, остаз, язучы да һәм кадерле безнең кешебез. Бик сау. Рәхмәт сезгә. Шундый бәя биргән синчик эшләмәсен җәмәгать. Шулай бит. Рәхмәт сезгә. Минем воспитатель булды. Садикка йөртте мине шонага, бәләкәй шонага утыртып. Аны хәтерлим әле мин. Аннан 15 яшьтә мин мәктәптә укыган чагында 4 тапкыр студенческий строительный отрядларга барды. Мин 4 сезон стройотрядларда эшләп кайтып, студентлардан күп һөнәр алдым. Строитель булдым, почти можно сказать. Ул специалистлар миңа алдагы көннәрдә кирәк булды. Марсель абый үзе строитель булгач, мине дә строитель итәргә. Минем әби шоуда тора торган. Марсель абыйга менә мондый китап җибәрде. 88 яшьлек. 90 тула быел. Марсель кода, сине туган көнең белән котлап, Коръән тәфсире бүләк итәм. Бу тәфсирнең авторы Яхшыбай авылына чакырып китергән мөгаллим Хәмиди. Ул Сорайлы җирлегендә мәдрәсәдә укыткан һәм шушы тәфсирне язган. Яра Марсель абый, зур рәхмәт, менә әле килгәндә дә бер кешене утыртып алып килгән идем, кая барасыз дип. Мен әйтәм, минем абзый анда туган көне юбилейга барам ди. Кимсең ул дип. Мен әйтәм, Гарипов Марсель. Мин аны беләм. Безнең Азнакайда бик күренекле кеше ул диде. Рәхмәт. Мактамай дем. Бик мактап бетерәләр аты. Сиңа китап, ул минем бөтен китапларны аның өендә бар һәм укып бара. Чөнки Розапаның нравится. Слово предоставляется Марату Марсовичу, который вот на меня похож, да, немножко. Да, так. Он из Москвы работал в компании Рустама Тарико, сейчас уже свое предприятие имеет. Один дизайнер вошел в 100 лучших дизайнеров России. И у него даже и книгопечатание есть. Так что вот через моего брата передалось ему, так сказать, По наследству. По наследству, да. Слово ему. Здравствуйте, я по-русски скажу. Мы с дядей Марселем знакомы уже порядка 50 лет, наверное, да? Друг друга знаем. Вот. Как кто-то сказал, что ему 57, кто-то 60. Мы с женой вообще запутались, сколько ему. Вот, пока не заглянули в документы. Талантливый человек, он талантлив во всем. Да, он и эколог, он и архитектор, он и реставратор, он и писатель, и журналист и так далее. Поэтому спасибо, что собирает и историю района, историю людей, и наш семейный тоже архив. Вы сейчас смотрите кадры, которые я снимал на кинокамеру. Здесь моей дочери, супруга и моя мать. Здесь, наверное, заметили, да, Фатима Булатова. Это восстановил мой племянник. Очень ценные кадры привез он. Спасибо ему. Да, собирает и наш архив. Если какие-то непонятки у нас возникают, мы звоним ему, дядя Марсель, а это кто, а это когда, в каком году родился. То есть большое спасибо. Классно, что глаз горит, классно, что много идей, классно, что столько много книг, трудов. Поздравляю. И что характерно, где бы ни быть в республике, увидишь видных людей и сразу скажешь, он со Знагаева, вот он и есть со Знагаева. Поэтому счастья вам, здоровья и удачи. Видите, вот еще можно, я хочу немножко юмора, не грубо сказать. Недавно мне позвонила одна молодая поэтесса и спросила, это правда ли, что Марсель Абыеву 75 лет? Это реальный факт. Вот. Я ответил, нет. Да, он отмечает свой юбилей 75 лет. Она говорит, не может быть, ему 60 лет. Я говорю, милашка, слушай, у меня, говорю, жена моложе его в 2 раза. Такая молодая красотка. Неужели он с ней может постареть? Саша, ты уже сам начал немножко прибирать на 16 лет только. Он завидует.
Вы знаете, честное слово, вот то, что было сказано здесь о этой книге, здесь действительно история. Вот если отвлечься, вот этот человек, Ягафаров, который возглавлял Урманаева, вот представьте себе, 14 тысяч овец было там. 14 тысяч. В районе было 78 тысяч. А сейчас вот труды какие были. И то, что сын попросил перевести с татарского на русский язык эту книгу, это уважение действительно не только к татарам, но и ко всем национальностям. И здесь вот, когда сын завершал описание, пишет: а для нас книга станет настольной. В ней мы будем черпать мудрые советы, находить ответы на сложные вопросы. Она будет нам верным советчиком, надежным помощником и опорой в жизни. Вот такие слова. Поэтому молодец, молодцы, дети и все остальное. Спасибо, Алексей, спасибо, Александр Леонидович. Ну,